Кайчандыр әүвәл заманнарда моннан бик күп гасырлар элек җир йөзендәге кешеләргә җиде энҗе, җиде мөгъҗиза индерелгән. Аларның һәрберсенә тирән мәгънә һәм гыйбрәтле фәлсәфә салынган. Һәр адам баласы аларны табып, үзендә булдырырга тиеш булган. Бары шуннан соң гына ул үзенең кем икәнен, нинди милләт, нинди нәсел дәвамы икәнен белә алган. Заманалар үтү белән әлеге җәүһәрләр барлыгын һәм аларның әһәмиятен яңа буын вәкилләре оныта барган. Рух бөтенлеге зәгыйфләнә, иман ныклыгы кими башлаган. Борын заманнарда халык телендә буыннардан буыннарга күчеп бер бик гыйбрәтле риваять сакланып килгән. Үзенең тапкырлыгы белән дан тоткан бер әүкатле кешедән гүзәллеге һәм шибәрлеге белән тирә-як җегетләрен таң калдыручы кызның кулын сорарга дип bir җегет килгән. Hey кызыкай, карама миңа алай. Исемем Рамай, каладан килгән малай. Барысына да үрнәк булырмын сиңа терәк. Бәхетле булыр өчен син генә миңа кирәк. Миңа кирәк синең бер елмаюың кызым. Без бергә булганда кинәт кабына ялкын. Ышан, мин бердән бер, мин бөек, мин батыр. Минем янда синең өчендә урын табылыр. Табылыр көмеш алтын кызның бәхете өчен. Башымны да кызганмыйм, син миңа ышанамсың. Өстендә кием тузмыйм, мине барсы да күрсен. Кызыңны миңа бирсәң, һич үкенмәссең. Кызың шундый чибәр, һич тә булмый түзеп. Кызың алтынга тиң, син беләсең үзең. Кызыңны миңа бирсәң, һич үкенмәссең. Һич үкенмәссең, һич үкенмәссең. Кызың шундый чибәр, һич тә булмый түзеп. Кызың алтынга тиң, син беләсең үзең. Кызыңны миңа бирсәң, һич үкенмәссең. Һич үкенмәссең, һич үкенмәссең. Ләкин кызның атасы алай җай гына күз карасын җегеткә биреп җибәрәсе килмәгән. Кем син? Нинди нәселдән? Үзең турыда ни әйтерсең дип сораган ул. Әгәр дөньялыктагы юлыгызны иңгә иң куеп, сынауларга бирешмичә үтәсегез килсә, син җиде энҗе бөртеге, мөгъҗизага тиң асыл ташлар табып алып кил. Менә шунда Фатихамны бирермен.
Анда юллар сау бул ярым, белмим анда ни көтә. Биргән вәгъдәң мәхәббәтем йөрәгемне җилкетә. Izlep tabim iken jiden jenne irken Ötkəyimə aytgan sözlərni Saygan sözlərni Ağlalı yüreğimni Kökregimə koy başım Sina bulğan məxəbbətim Bulsam doğru yoldaşım Сөйгән ярым күрсәт миңа дөрес юлымның берсен. Азизәни еңнән башка Азизәни Талмасыннан bir kun Тыңлады йөрәгемне Күкрәгемә куй башым Сиңа булган мәхәббәтем булсын тугры юлдашым Тыңлады йөрәгемне Күкрәгемә куй башым Сиңа булган мәхәббәтем булсын тугры юлдашым Инҗе бөртекләре, асыл ташлар, кайдан? Ничек табыргасың аларны? Балам, балам, син юкка әзгәләнәсең. Алар бар да синең янәшәңдә. Игътибар белән генә тыңла. Адәм баласын дөньяга беренче аваз салуга ана теле, ана моңа биләп ала. Bizden
нәрсе бу әни? Минем сиңа бүләгем. Миңа бит күлмәк түгел, әнҗе кирәк. Бу күлмәк улым синең туган өең. Минем җылым синең моңың. Ә хәзер нишләргә соң миңа? Йөрәгеңне тыңлап кара улым. Ул сиңа ни дә булса әйтер. Йөрәк? Мин берни дә ишетмим, әнием. Осталар алачыгына бар улым. Сорауыңа җавапны бәлки анда табарсың.
илеңне, тұрған жеріңне сақлап күрәшкәндә, Аллаһы биргән җаныңны кызганмадың, үзеңне аямадың. Бу пута ирлек билгесе. Әу, инҗеләрне табачакмынмы соң мин? Кайдан аларны эзләргә? Халык тарихына күз сал балам. Бәлки шунда милли йолаларыбызда үз асылыңны табарсың. İşittim min kişi
Taң келесеміне ұята, таңнан тұрып біздің келесем айырағын ойната. Таңнан тұрып біздің келесем айырағын ойната. Бас әлі әмме келсем, кейден нәрі бегілсен, басылыңда зор бәхітнің шаттылары көрінсен. Бас әліме келсем, кейден нәрі бегілсен, басылыңда зор бәхітнің шаттылары көрінсен. Басылыңда зор бәхітнің шаттылары көрінсен. Bu нәрсе, әни? Ғасырлар аша сакланып килгән милли байлыгыбыз. Ә хәзер кыйблаңны барларга, иманыңны табарга кирәк.
Нәрсе де булса, таптыңмы соң? Җир йөзендә һәрбер кеше нәрсәдер югалта һәм таба. Алайса, ә хәзер нәрсә? Хәзер мәхәббәттер, улым. Арымда мин зәңгәр күккә ярак хыялга китәм. Без яшәгән бу дөньяның игешиге бар микән? Җавап эзләп җанымдагы меңләгән соравыма менеп китәм хыялымда киек каз юлларына. Җавап эзләп җанымдагы меңләгән соравыма менеп китәм хыялымда киек каз юлларына. Шиләк көйән тәсе белән ни зөһрә яши айда. Ярым булыр, барым булыр, миңа насыйп яр кайда. Нигә кошлар кыйгыш-кыйгыш очалар төркем-төркем? Мин дә иңләр идем күкне, булса Худайдан иркем. Нигә кошлар кыйгыш-кыйгыш очалар төркем-төркем? Мин дә иңләр идем күкне, булса Худайдан иркем. Аш син җиһан миңа серең, күтәрдә керфегеңне, чиксез галәм эчләрендә мин тузам бөртегенә. Җавап булып бәреп килә чиксез галәм ягыннан. Син кеше, синең йөрәккә сөю хисе салынган. Җавап булып бәреп килә чиксез галәм ягыннан. Син кеше, синең йөрәккә сөю хисе салынган. Никадәр озын булса да гомеремне күпселәр, аермача Ходай мине бу дөнья бәхетенә. Әнием, мин бит яратам. Яратам! Я улым, мине ни белән шатландырырсың? Күпме җирләр киздем, сулар кичтем, бар галәмне йөреп чыктым. Ләкин энҗе бөртекләрен таба алмадым. Эй, улым, менә шушылар бит инде безнең милләтебезнең энҗе бөртегенә тиң җәүһәрләребез. Беренчесе, менә бу күлмәк. Ул синең ана телең, аның моңы. Икенчесе, аягындагы читекләр, алар синең хезмәтең, түккән хәләл тир нәтиҗәләре.
Üçüncüsü Bilbok'ta tuğan ilenge bulgan ihtiram. Dörtüncüsü mine bu sılgı bizning yulalarımız. Beşincisi tübete o bizning imanımız. Emine bu kugerşin. Ул алтынчысы минем насип ярым, мәхәббәтем. Ә җиденчесен тапмадым бит. Ansın danım oğlum menawa. Hizmetimizge hürmet күрсәтеп келген konaklar. Bugünkü bayram şahitleri. Qaysı milletten, nindi nesilden buluğuna karamastan. Dost, tatlı yaşavşı kardeşlerimiz. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле. Государственный ансамбль песни и танца Республики Татарстан.